галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкрләребез, хәмд вә саналарыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иңелек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, Адәм баласының тәненә яшәү өчен һава кирәк. Һавасыз яшәп булмый. Эчү өчен су кирәк, ризык кирәк. Тәнне йөртүче җанга, тәнне Адәм баласын кеше итүче, тире итүче җанга, калбкә үзен юктан бар итүче Раббысын искә алып яшәү кирәк. Аллаһны бийекләү кирәк. Аңа мактау сүзләрен әйтү, аңа истигъфар кылу кирәктер. Әгәр суда рәхәтләнеп яшәгән, рәхәтләнеп yüzгән балыкны тотып яр буена чыгарып атсак, күпмедер вакыттан соң балык хәлак була. Шуның кебек йөрәктән Аллаһны искә алуны, Аллаһны зикр итүне чыгарсак, йөрәкне зикрдән мәхрүм итсәк, йөрәк бик тиз хәлсезләнә һәм ахыр чиктә хәлак була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә безне Аллаһны искә алуны, Аллаһны зикр итәргә генә түгел, бәлки Аллаһны күп мәртәбәләр зикр итәргә чакырды. Әл-Ахзаб сүрәсе 41 аят. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману зкуруллаха зикран кафира." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләне зикр итегез диде һәм өстәп куйды. Күп зикрләр белән диде. Поминайте Аллаха многократно диде. Икенче бер аятта, Әл-Имран 191-дә, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Аллазина язкуруналлаха", кемнәр Аллаһ Тәгаләне зикр итәләр, искә алалар кыяман, баскан хәлдә. Ул басып та Аллаһны зикр итә. Ва куудан, утырган хәлдә дә Аллаһны искә ала, онытмый. Ва ала джунубихим, яннарына яткач та, ягъни яткач та Аллаһны зикр итүдән туктамый. Аллаһны зикр итә. Ва ятафаккарун ди, һәм фикерлиләр ди, размышляют ди. Фи халқис самавати вал ард, ничек итеп күкләр яратылган, ничек итеп җир яши, җирләр яратылган. Чөнки уйлый белү, Аллаһның мәхлукларын фикерләп, Аллаһның бүйеклеген күрү, бу да зикр, бу да тәсбих, бу да хәмдтер. Һәм әйтәләр: "Раббана ма халакта һаза батила." Һәм шушы җирдә, күктә булган гаҗайып хикмәтләрне күреп, гаҗайып тәртипләрне күреп, Адәм баласының калбендә Аллаһыдан курку барлыкка килә. Аллаһны зурлау барлыкка килә. Аллаһны ярату барлыкка килә. Һәм ул дуа кыла: "Эй Раббыбыз, син җирдә дә, күктә дә бер генә бер әйберне дә тик томалга яратмадың. Панапрасну, бер нинди сәбәпсез шибендәшмый җәмәгать. Шибеннең дә миссия бар. Кояшның да, айның да, һәрбер йолдызның, һәрбер галактика, һәрбер планетаның, һәрбер үсемлекнең, һәр яфракның
Бу дөньяда ниндидер зур максаты бар. Шуңа күрә Раббым, син бер әйберне дә юктан бар итмәдең. Субханак, чөнки син бар кимчелектән дә паксың. Аллаһ нәрсәнедер юктан бар итүдән, сәбәпсез юктан бар итүдән пак җәмәгать. Без ул күпме кирәкмәгән эш эшләп йөрибез. Кирәкмәгән сүз сөйлибез. Аллаһ субханак, Аллаһ ул кимчелектән пак. Шуңа күрә аның һәрбер сүзе хикмәт. Аның һәрбер әмре хикмәт. Аның һәрбер харамы хикмәт. Аның дөньяда, җирдә, күктә юктан бар кылган һәрбер әйберсе хикмәт. Фақина газабан-нар, безне ут газабыннан сакласаң иде дибез. Әл-Гимран 191. Шулук Әл-Ахзаб 35-нче аят. وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Аллаһы Тәгаләне күп итеп зикр итүче, күп итеп искә алучы ирләр һәм хатыннар А'аддаллаху лахум магфира. Аллаһ аларга магфират әзерләде. Гынахларын кичерүне әзерләде. Ва аҗран азима, һәм бүйек саваплар, әҗр саваплар әзерләде ди. Ахзаб 35. Менә бу һәм башка біз искә алмаган күп кенә аятлардан без күрәбез. Аллаһ безне әллә нигә бер әтинең, әнинең, әбинең, бабайның йылында аш үткәргәндә бер, яки 2 гаеттә йылына 2 мәртәбә, яки җомга көнне садака салып чыкканда, яки башыңа бәла төшкәндә генә әллә нигә бер Аллаһны зикр итегез димәде. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Зикрон кәсирон" диде. Күп итеп искә алыгыз диде. Күп итеп искә алыгыз диде. Ни өчен? Чөнки безгә аз зикр җитми җәмәгать. Безнең йөрәгебезгә, безнең калбыбызга Аллаһны һәр даим, һәр мизгел искә алып, зикр кылып яшәргә мохтаҗбыз. Аллаһы Тәгаләне онытып торган кичкенә генә мизгелдә дә адәм баласы шундук нәфесенә иярә. Шундук шайтан вәсвәсәсенә ияреп, нишли? Аның шушы нәфесенә, шайтанга ияргән, Аллаһны оныткан мизгеле аның үз башына бу дөньяда да хәсрәт булып кайта, һәм ахирәттә дә күпме үкенечләр булып кайта. Асылда җәмәгать адәм баласын хак юлдан җитәкләп, тартып, кирәк вакытта этеп, бүйек Раббысы алып бара. Адәм баласы изгилек юлыннан үзе бара алмый. Бер мизгелгә дә, хәтта машинаны да күпмедер итсәң, ул разгон белән бара әле, шулаймы? Баланы да, кичкенә баланы тоттырып, бастырып җибәрсәң, ул күпмедер бара. Ләкин адәм баласы Аллаһы Тәгалә аны җитәкләмәсә, Аллаһ аны тартмаса, этмәсә, ул бер мизгелдә бара алмый. Ул бара, чөнки аны Аллаһ алып бара. Ул ниндидер изгилек кыла, ураза тота, намаз укый, хаҗ кыла, закатын бирә, садакасын бирә, кардәшенә ярдәм кулын суза. Ни өчен? Чөнки Аллаһ аны алып бара шушы изгилеккә. Ләкин җәмәгать, бер мизгелгә Аллаһ аны мәхрүм итсә, ул шундук туктала, һәм нишли нәфесенә, шайтанга шундук иярә, һәм кирегә китә. Менә бу Аллаһы Тәгаләне безне алып баруы тауфик дип атала. Без кичкенә вакытта әнигә рәхмәт дигәндә, әни сау бул дип әйтә. Алар инде социализмны күбрәк күргән бу. Ләкин әбигә, әби рәхмәт яусын дигәч ашаганнан соң, мин бер тапкырда хәтерләмим, сау бул дип әйткәнен. Ул тауфиклы булулым дип әйтә. Кызларга тауфиклы бул кызым дип әйтә. Без аны аңламый идек. Нәрсәсен ул тауфик? Бәлки әби дә аңлап бетермәгәндер. Чөнки әбигә бәлки аның әбисе әйткән булгандыр. Ләкин тауфик ул менә шушы синең Раббыңның сине алып баруы. Менә бу тауфик. Аллаһның тауфигы белән без намаз укыйбыз. Менә монда біз дөньяларыбызны ташлап, Аллаһ йортына килеп утырдык, Аллаһ безне китерде тауфик белән. Не потому, что син анда 7 буын мулла баласы,
Чөнки син татар, юк. Аның өчен син үзбәк, таҗик, юк, аның өчен түгел. Аллаһ сине китерде. Аллаһ сине алып килде, бу тауфик. Ләкин bir секунд, bir мизгелгә Аллаһ тауфигын алса, ниндидер сәбәп белән, Аллаһ гадил. Шундук без кирегә китәбез. Хәтта bir урында да кала алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки Аллаһ бездән тауфигын алды. Менә шул мизгелдә без гынах кылабыз. Менә шул тауфиктан мәхрум булган вакытта без изгелекләрне калдырабыз, кемдер фарызларга җиңеллек кыла. Ни өчен? Аллаһ аны ни өчендер мәхрум итте. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям безгә бик күп дугалар өйрәтте. Ләкин шул дугаларның берсендә нинди хикмәтле сүз бар. Я Раббым диде. Безне күз ачып йомган вакытка да, на мгновение ока, күз ачып йомган вакытка да нәфисләребез кулына тапшырма диде. Тапшырма безне нәфисебез кулына күз ачып йомган. Нәрсә була инде күз ачып йомган вакытта, җәмәгать? Нәрсә булмый бит? Юк. Хәтта шул вакытка да Пәйгамбәрбез әйтте, безне нәфис кулына тапшырма. Чөнки шундук нишли? Нәфис кирегә алып китә. Шундук. Шуңа күрә Аллаһның тауфигы безгә булсын, җәмәгать. Аллаһның тауфигы белән без гынахлардан тыелабыз. Аллаһның тауфигы белән без әмерләрне үтибез. Аллаһның тауфигы юк икән, алайса юк инде, бер нәрсә дә булмый. Шуңа күрә җәмәгать, безнең дошманыбыз мәлгун, иблис, шайтан, ул бик тырыш. Һәм безнең үз хәлебез генә җитмәс аңа каршылык күрсәтергә. Бәндә Раббысын искә алудан, зикр кылудан туктаса, әгәр дә адәм баласының калбыннан Аллаһны бийекләү чыкса, ул калбны шундук шайтан яулап ала. Всё, власть меняется. Калбтә власть меняется. Аллаһ чыкты, шайтан йөгереп керә. Bir секундта калб буш тормый. Свято место пустым не бывает диләр. Изге урын буш тормас ди. Шуңа күрә шундук уланы яулап ала, шундук уланы сындыра, калбны изә һәм үзенә буйсындыра. Әлбәттә, җәмәгать, шайтан, иблис тә үзенең явызлыгын Аллаһыдан узып кыла алмый. Аллаһыдан узып шайтан бер нәрсә эшли алмый. Ләкин менә бу кагыйдә, Аллаһ калбтән чыкса, шундук шайтан керә. Бу Аллаһ куйган канун. Һәм Раббысын йөрәгеннән чыгарган бәндәләрен Аллаһ дошманының кулына тапшыра. Һәм дошман аның белән идара итә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә Зухруф сүрәсенең 36-нчы аятында безне кисәтте. Ва ман я'шу ан зикрир рахман нуқайид лаху шайтана. Ким ди Аллаһны искә алудан баш тартса ди, кто отвернется от поминания Аллаха ди, нуқайид лаху шайтанан ди. Мы определим для него шайтана ди. Без аңа шайтанны бер китәбез ди. Фахуа лаху қарин, и он будет его товарищем, он будет его спутником в жизни. Ягъни, аның белән қариндәш, аның кардәше шайтан булачак. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһны зикр итүдән баш тартты, шундук шайтан кулына калды. Зухруф сүрәсе 36-нчы аят. Һәм җәмәгать, менә бүген без килдек җомга намазына. Чөнки җомга безнең өчен фарыз. Һәм җомганың максаты да нинди? Ул безне дөнья баткаклыгыннан, ни өчен баткак дип әйтәм, дөнья пычрак булганга түгел. Дөньяда хәерле күп нәрсә бар. Ул ахиратның шәшүлеге, мин дөньяны сөкмим. Ләкин дөнья ул баткаклык, чөнки ул батыра безне. Без анда батабыз. Анда аякны гына тыгып булмый шул, шумабыз без анда. Менә шушы дөнья баткаклыгыннан җомга безне тартып чыгарды. Һәм монда китерде, калбны дөньядан айырып, Раббысын зикр итүгә китерде. Шуңа күрә җомганы фарыз кылганда да Аллаһ нәрсә диде? Җомга сүрәсен укыйбыз. Я айюхаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр, иза нудия лис-салати мин яумил җумуа, әгәр дә җомга көненең азаны ишетелсә җомга намазына, нәрсә диде? Фас'ау иля зикрилләh. Ашыгыгыз Аллаһны зикр итәргә диде. Карагыз, ашыгыгыз нәрсәгә? Зикергәме? Дисмен алабыз да зикр әйтәбез. Юк.
іште бір кім ішке жұмға уақыты іште отыра кабинетінде зикір айтып, базарда зикір айтып отыра болдым? Жоқ. Аллах Тағала бізді жұмға намазына барығыз дейді. Ләкин намаз деп айтмады. Зикір деген сөзіне қолданды. Спешите к поминанию Аллаха дейді. Не үшін Аллах Тағала намазға демеді, зикірге дейді? Чүнки намазның негізі зикір. Намаз бит ол сборник телодвижений ғана түгел. Har телодвижений, har харакетнің өз зикірі бар, өз тәсбихі бар. Шоңа күрә жұмға күнні сен уяндың, бүгін жұмға намазыма бар деп сен жұмғаның ғысылын алдың. Сен бүгін хатыныңа ма өзің ме таптың гардероптан, бүгін жұмға күні шоңа күрә бір күлмәкні дейдің, жұмға киімін кидің. Сен бүгін ішлеріңні планнаштырдың, күйледің, жайладың, жұмғаға барасын барып еттеп. Сен бисмилләңні айтып жұмғаға шығып кеттің. Сен мәшітке салават айтып бисмилля айтып кірдің, Аллах қаршына келіп бастың, қазір жұмға намазын оқибыз. Намазының жаны ол рухы зикір. Міне күннің құяшы болмаған кебек қай вақыт. Әгер де намазыбызның құяшы зикір болмаса, ол намаздың тәсері болмай. Шоңа күрә намаз да ол асылда ең зор зикір, ең бүйік зикір болып тұра. Һәм Аллах Тағала шоңа күрә фәсәу иля зикрилля. Намазға ашығыз демеді. Зикір етірге ашығыз, вадарул бәйъ. Бүтін дүния сәудаларыңызды ташлағыз дейді. Оставьте торговлю. Торговля деген сөз мұнда біз торгуемся. Кімдір заводта, кімдір офиста, кімдір тағын қаядыр. Бүтіні біз дүния қуабыз, ләкин қалдырығыз дүния қуыны дейді. Базарларыңызны қалдырығыз дейді. Бұл сіздің үшін хайырлырак дейді. Хайырлырак дейді. Шоңа күрә жамағат, мына жұмға да бізді нешлей зикір. Ол бізді зикір етерге, зикірге шақыра. Һәм жамағат, мына һәр біріңіз өзіңізге сұрау беріңіз әлі. Сұрау беріңіз, сіздің оқыған намазыңыз Раббыңызны есіңізге түсіре ме? Қай вақыт 4 рикағатлы намазының 3-ші рикағатында гына башыңызға келмей ме? Тоқтале, мен бит Аллах қоршында басып тұрам деп. Қай вақыт сәлем бергәш кенә башыңызға келмей ме? Тоқтале, мен бит Раббыны искә алырга килдем деп. Үтіп кетмәдеме теге рикағатларың сизелмешә? Менә җәмәгать бу сорауны без һәрберебезгә бирергә тиешбез. Белегез, кемнең намазында Аллаһны зикр итү, искә алу күбрәк булса, аның намазының дәрәҗәсе, савабы да шул кадәр күбрәк була. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга килеп сорау бирделәр: "Я Расулаллах, жихад юлына чыккан, икесе дә кылычын алган, укларын таккан, чыгып киткәннәр, семьяларын, гаиләләрен калдырып жихад юлына икәү. Икесе дә сугыша, икесе дә тырыша, кайсысы күбрәк савапны ала?" диде. Дип сорадылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям: "Кайсысы Аллаһны күбрәк зикр итсә, шунысы савапны күбрәк ала" диде. Ике ураза тотучы, менә икесе дә уразага кирде. Менә кичә кемнәрдер ураза тоттылар, альхамдулиллах, кабул итсен. Чөнки дүшәмбе, атна кич, четверг Пәйгамбәрбез уразада булган. Бигрәк тә Рамазан алдыннан кирегез уразага җәмәгать. Кирегез, аннан соң йөриләр. Ой, минем башым авырта. Ел буе тотсаң авыртмый ул. Ул ел буе тотмыйча авыртканга гына авырта. Спортзалга дагын ел буе йөрмичә кирсәң, бүтән җирең авырта. Ел буе йөрсәң авыртмый. Менә шуның кебек. Пәйгамбәрбездән сорадылар, ике ураза тотучы. Икесе дә бергә сәхәргә кирде, икесе дә бергә ифтар кылды. Кайсысы күбрәк савапны ала дигәч, Пәйгамбәрбез әйтте, кайсысы күбрәк зикр итә, Аллаһны искә төшерә уразасында, шунысы күбрәк савап ала диде. Хаҗ турында сорадылар, закат турында сорадылар, намаз турында сорадылар, садака турында сорадылар. Пәйгамбәрбез әйтте, шулык җавапны. Кайсысы шул гыйбадәттә Аллаһны күбрәк искә ала, шунысы савапны күбрәк ала диде. Шуңа күрә бу хадис нәрсәне күрсәтә? Җихадның да, намазның да, закатның да, хаҗ кылуның да, ураза тотуның да нигезендә нәрсә ята? Ул безне Аллаһны искә төшерергә тиеш. Без Аллаһны бийекләргә тиеш, Аллаһны зурларга тиеш. Менә шуңа күрә зикр ул һәрбер гыйбадәтнең нигезендә ята. Әйе, җәмәгать, җомганы укыдык. Намаз булды, кайтып киттек кая дөньяга. Зикр биттеме? Нәрсә, пришел, отметился, ушел, до встречи через неделю ма? Yok җәмәгать. Зикр җомга үтте, шимбә килде, әмма зикр дәвам итә.
Біз намазны оқысақ та шығып кетеміз зикір білән. Зикір ол Аллахны бейіклеу юлда да, іште де, базарда да. Шуңа күрә Жұмға сүрәсендә Аллах зикір итәргә ашыгыгыз дигәннән соң киләсе аятта 9-дан 10-га күчкәч Аллах нәрсә ди? Фаида кудиятис салату. Әгәр инде намаз укылса ди җомга, фанташуру фил арди. Барыгыз, мәчеткә ятыгыз димәде. Булды битте, бүтән бер нәрсә эшләмим. Юк, барыгыз фанташуру фил ард. Ва битагу мин фадлилlah. Барыгыз эшкә ди, барыгыз сәүдәгезгә, базарыгызга, эшегезгә ди, Аллаһның фазилатын, ягъни ниғмәтләрен изләгез ди. Ләкин нәрсә дип стап куйды? Вазкуруллаха кафиран ди. Һәм Аллаһны бик күп зикр итегез ди. Дөньяны изләгәндә, дөньяны куганда да Аллаһны зикр итәргә, Аллаһны искә алырга онытмагыз ди. Лааллакум туфлихун. Шул вакыт бәлки уңышка ирешерсез ди. Менә җәмәгать, сүземне кыскартырга тырышам, гафу итәрсез. Мәчеткә кергәндә дуа бар. Аллаһумма фтах ли абваб рахматик. Үзегезгә сорау бирегез. Кайсыларыгыз шушы дуганы кыла? Без Аллаһтан ярдәм сорыйбыз намазыбызны укырга, гыйбадат кылырга. Чөнки җәннәт Аллаһның рәхмәте генә бирелә. Намазның нәтиҗәсе җәннәт. Шуңа күрә мәчеткә кергәндә Аллаһның рәхмәтен сорыйлар. Сөннәт буенча. Син ахирәттә Аллаһ сиңа җәннәтне бирсен дип намазыңны сыйфатлы итеп укырга сорыйсың. Бу шундый мәгънәдә. Чыкканда нинди дуга? Бисмилlah, салават. Аллаһумма инни ас'алука мин фадлика. Раббым миңа фазилатыңны бир дисең. Нәрсә диде? Вабтагу мин фадлиллах диде. Намазыгызны укысагыз, чыгыгыз да Аллаһның фазилатын эзләгез. Фазилат ул дөньядагы ниғмәт. Ул синең хатының, балаларың, синең эшең, синең сәүдәң, синең акчаң, синең малың. Бу фазилат Аллаһның. Шуңа күрә мәчтән чыкканда нәрсә сорыйбыз? Аллаһумма инни ас'алука мин фадлика. Раббым синең фазилатыңны сорыйбыз. Аллаһтан ярдәм сорап чыгабыз дөньяны эзләргә. Һәрбер җирдә зикр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәте безгә шулай килде. Пәйгамбәрбезнең зикрләре, тәсбихлары, дугалары менә шулай безнең дөньябыз белән үрелеп бара. Иртә белән уяндың, күзеңне ачтың, Аллаһка зикр итәсең. Йокыдан соң уянган дуга. Тордың, бәдрәфкә керәсең, бисмилла әйтеп керәсең, аның үзенең дугасы бар. Чыктың гуфранака. Чыктың кухняга, утырдың ашарга, бисмилла. Ашап хушландың, әлхамдулиллах, Аллаһка шөкр иттең. Чыктың, өйдән чыкканда дугасы бар, бисмилла тәвәккәлту галаллаһ хаула ва ла куввата илля билlah. Пәйгамбәрбез әйтте, һәрбер атта шайтан утыра диде. Менә машиналарыгызга утырасыз, онытмагыз. Һәрбер атта шайтан диде. Бисмилла әйтсәң, ул шайтан китә диде. Бу зикр итүме? Зикр. Кардәшеңне күрдең, ассаламу алейкум. Бу зикрме? Ассаламу алейкум ул привет түгел, ул дуга. Сиңа Аллаһның сәламе булсын. Бу зикр. Ва алейкумуссалам ва рахматуллах. Бу да дуга. Ничек хәлләр? Әлхамдулиллах. Бу зикрме? Зикр. Төшкерде. Әлхамдулиллах. Зикр. Ярхамукалла. Зикр. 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 Менә шулай иттереп безнең дөньябыз зикр белән барырга тиеш. Без Аллаһны онытырга тиеш түгел. Раббым Аллаһ безнең калепләребезгә менә шушы зикр, тәсбих, хәмд сәнәләр, истигъфарларны һәр даим кабатлап, Аллаһны һәр даим искә алып, шуның ләззәтен, шуның рәхәтен тоеп яшәргә насип итсен. Я Раббым, бер мизгелгә дә, күз ачып йомган вакытка да Раббым безне нәфесләребез кулына тапшырма, нәфесләребез кулына тоттырма, Раббым безгә һәр даим тауфик биреп, соңгы сулышларыбызга кадәр Раббым гыйбадәттә, зикрдә, тәсбихтә булып, Раббым синең хузурыңа иң бөек сүзләрне әйтеп, ла илаһа иллаллаһ кәлимәләрен әйтеп, хак мөселман булып кайтырга Раббым насиплардан кылсаң иде, гынахларыбызны кечерсәң иде, Раббым үзең гафу итсәң иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.